Әлбәттә, иң җитди ир, гаилә башлыгы, 2 бала атасының да кай вакыт яңа ел бәйрәмнәре алдыннан бала чакка әйләнеп кайтасы килә. Киләме? Әлбәттә килә. Бу мөмкин түгел дип әйтергә ашыкмагыз, чөнки Илназ Бах бүген сезгә киресен исбатлар. Сәлам дуслар, эфирда шоу без тапшыруы һәм бүген бездә кунакта танылган җырчы, автор, башкаручы, Татар җыры фестивале лауреаты Илназ Бах. Илназ, жиңді бетмей сені? Айсұлы, сен молодец. Сенің күптен ойнағаның бар ақыры, мен бірінші тапыр ойнайым мұның білән. Менә байла шаққа бүгін сен біле әйләніп қайтабыз, сен де қазір үйрәніп. Мен де қайттым, сен де қайттың. Ғұммен, Илназ, сен бала шақта ненде едің? Бала шақта ненде екен деген сұрауға менің қазір бүгінгі күнде өсіп келген ұлымнан көріге мүмкіндір, чөнки аны көп жерге барсаң, мен ашатып айталар енді. Сенің копия, серік станшыққа. Аннары менә аның шаянлыгы, аның шуклыгы белән инде әлбәттә мин шушы үземне күрәм дип әйтә алам, чөнки мин дә электән шулай ук бер урында тиктермичә, кирәк әйберне сорап алып, әрсез күрәсең шулайрак булган инде. Шаян тагын инде. Һәм инде кичкенәдән үк менә шу теге артист булырга хыяллану дигән шундый бер ни булган микән инде, өмет булган микән. Мәсәлән әйтәм, хыял булгандыр инде. Чөнки мен кичкенәдән үк кайтканда садиктан кайтсам да, әни мине җитәкләп кайткан чакта, мин кибеттән бер кашанда 2 уч я печенье, я конфет тутырып кайтмаганмын нигә бер кашанда. Син кайда һаман концерт куеп? Мин менә шунда куядыр, мине шул ихсыз матур кызлар, талла, нигә йөрәк яна дип шуларны җырлатып, мин инде кибетчеләр китеп торганнар, мине нидән садиктан кайтканна ишек төбенә мен аны әлдә хәтерлим, ул апалар бәлкем инде бүгенге көндә юктыр. Урнашмакта булсын, әмма ләкин шу менә безнең тимер юл кибете дигән продуктовый кибет бар, алар мине ишек төбендә китеп торалар. Һәр вакыт менә шу инде шулай истә калганнарның берсе. Теге тәртипсез дип әйтеп буламы соң син? Ну шук булгансың ярар. Тәртипсезлеге дә булгандыр инде. Мен аның ул бит әйбәт яктан гына гел теге ни булмый, нәрсә дип әйтим инде. Тәртипсез тәрәзә ватып. Тәрәзә ваттым, мәктәптә тәрәзә ваткан чаклар булды. Бер малай белән уйнап шаярып йөри идек. Тәрәзәне мин баш белән ялгыш ваттым да. Баш белән. Ну, мин әйтеп җибәрдем. Тәрәзә килеп төште. Ничек әле үзем теге әзрәк кенә нисеп әйтим инде теге үземә бер нәрсә булмады дөресен әйткәндә. Ну, тәрәзәне икенче көн алып килеп куярга кирәк булды, чөнки директор әниләргә барып җиткән. Юк, барып җиткәнчә үзем хәл иттем тиз генә. Аны белмәделәр бит. Ничә яши ул вакытта син? Ул вакытта ничә яшь булган? Бер 5нче, 6нчы класслар булгандыр инде. Шулай дип хәтерлим. Иң шундый шок вакытлар була инде. Инде андай әйберләр бик күп булды. Түбәдән җыгылып төшеп тә булган чаклар булды. Мотоциклдан барып төшкән чаклар да булды инде. Булды инде пешкән чакларда, кулда теге бала чагалар карбид жандырып, карбид чаклатып уйныйлар заманда. Мин шулай менә бер бутылкага тутырдык тагын. Кирәк бит инде менә ничә 7-8 малай арасында бер үземә шул бутылканы барып карарга кирәк. Ник шартламый икән дип. Барып тотуым менә булды, шартлады менә. Ничек күзләргә ниләргә ләкмәде ансы. Ходай саклагандыр инде. Ну менә аннан соң уйлап куйдым, "Вот, малай, нәрсә кирәк булган инде миңа? Башка кеше барып карый алмый бит инде. Именно миңа кирәк." Бала чакта бит инде бәйрәмнәрне аеруча яратасың. Яраткан бәйрәмең нинди иде? Нинди бәйрәмнәрне көтүп, сагынып? Ул бала чакның иң яратып алган бәйрәм әлбәттә Яңа ел инде. Элегрәк Яңа ел җиткәне көтә җырга китәдек. Хәзер аннан соң инде өйрәнә башладык җырламаска. Мин аны менә һәр вакытта да кая гына барсам да мандарин әрчеп җибәрәм икән. Ул әлбәттә инде миңа Яңа ел искә төшерә, каядыр шашлык сизәм икән. Ул миңа инде Сабан туйны искә төшерә. Иң истә кала торган бәйрәмнәр шулардыр дип беләм инде. Һәм инде аеруча әлбәттә елга бер тапкыр үзенең туган көнен килә. Ул инде барбер балачага күңеле белән яшисең, кемдер нәрсәдер алып килер, күңелең күтәрелеп китер, менә шулай булыр, шулай дип. Бүгенге көнгә хәл Аллага шөкер, теге бер дә үкенечсез туган көннәр булмады. Һәрберсе дә ни үкенечсез, әйбәт, күңелле, мин теләгән, мин хыялланган бүләкләрне алып килгәннәр бүгенге көнгә кадәр. Яңа елны көткән һәр бала бит әле ул кыш бабайга, кар кызына ышана. Син ышандыңмы? Ышандым, менә мин бүгенге көндә дә малай белән бергәләшеп, малай
bilan xat yazırga jynabız indi mine Ulamalay bilan Kamil bilan aның indi xıyalı bar. Şol xıyalyn turmuşga aşyrga tyrşabız indi. Ol bit indi Kış babay ol soruyndi nerse bilen kile ol nişik jeri ol qaylarda jeri ol mete mine bizin qırydagına urman bar anda mete mine şu urmandan kile ol ya buriler ap kile indi аны ya neytege pşylar ap kile meytem qaysyna oturup kile ala şonsuna kile indi qaysy slobodny bola maşinalaryny andan soň indi nerse ap kile meytem mine süzni tыңlasaң tertipli bolsaң dep aytip qarayman no malay aytam bit özüme aşaganrak süzni de ili minen aşaganmy indi kim bilgen Kış babayga şanabız özü, şanabız. Sen şanasın mı sanki özü? Hazır mı? Mene da şanırga to'g'ri kele. Menimde bar bit. Teride. Ayy, balalar bolgaç tagı da şanasın indi alarını şandırır için. Bulay elek şanadırayım özümde. Sen indi bala çaqda mototsikllarda, velosipedlarda yürgensindir şulay bit. Ayy, jirdim ham birinchi martaba jig'ilib chiqqan chaqlarda bo'ldi indi. Ular iste. Tag'in bir yig'lasin kelemi? İse xatarda ekan. Mototsikldan tugel, velosipeddan tugel. Avul jigittin aydagis ugizda o'tirtib yurtingani yurisizmi? Ayda, ikov. Ketdik. Jamoat sizning qarshingizda bizning Kazanskiy ugiz, hamma shu ugiz istinamiz hozir bizning bog'ni otlantirib o'tirtiqda endi. Hozir qaraymiz endi bizning bog' ugiz ustida o'zini nechik tutar ekan? Ay, boshlandı bunda. İlnaz, jırlaydı. Daha şuna 2 tapkır yığılsa, bak itege gastrollerge kete olmayacak. Aşıklarga yağmur yağgan şaka Köklerde yazıla yazmışlar Bäxitliler gene gürlep yaşi Sen bolganda jirde yaşaw var Bar kanatlı bulu kirek bitu Barlık ömür gene bäxitli Her kişiye bar Bäxitler bulsun bäxitli Par kanatlı bulu kirek bidu Barlık ömürgine bäxitli Her kişiye bar Bäxitler bulsun bäxitli Bakaladına bulu kirek balığını Bäxitli Fakasıda bäxitli bäxitli bulsun bäxitli İllas nişek sana bizning Qozon ugizlari. No, big dertli ugiz bolmalay, вообще. Mında kış, mındağı derman kim aytmışy. Yig'ilib ketgach qo'rqmadingmi? Yo'q, qo'rqmadim ansa. No, big tege безопасный deb aytmasam, конечно, mana tutunma birlari, joylanmalari birozgina joysizroq ishlangan. Tutunasi kelamında ugizni, no ugizni ay migizlarni tinirga yaramay ekan ugizni. Illas, borsa maxsus ishlangan, sen yig'ilsirishing. Sen shuni anglamadingmi? No, men ani angladim. No, birozgina joysizroq. Shunda sırası yig'ilib kelangiz. Сразу? Yo'q, sразу. Men bu nasıl deb aytayım, mana bu joylanmalar bunday o'yinlarni ko'rgan bor, lekin anga bir qachonda tega oxirina hali o'tirga niyim bo'lmadi. Mümkünçiligin o'tirib bo'lmadi, chunki durustdan da olib topqir o'tirdim bugun. Yo'q, birinchi taqdirda men o'tirgan bor, oxirgi hali tega nasıl deb aytayim, natijasini hali erishgan bo'lmadi. Har vaqtda bir yerga joylashiqcha, ya boribchasan. Hali bu munda aylantiragina, hali bu munda sirtlarini atmadi конечно, no, alayna berib tag'da qo'rqinchliqdir. Ag'umanda o'tirib qarashdingmi? Yo'q, men o'g'izlardan qo'rqaman. Sen o'tirganda bekjikkan. Sport turnida biroz yashib oldik hali mana bunda sen biroz fizik. Bu ishga ko'ra bir sport tarbiyasida bo'lamni. Sen umuman sportga qarashingmi, sen shug'ullanasizmi? Shug'ullanasizmi deb men endi maxsus mana qoyadir narsa deb aytdim endi borib
Maxsus aytganimcha niqlab aniq hali tugul, azma ko'pmi men sport turini o'zimcha gana joyligini ayttirib o'zlashtiram. Ammo lekin endi tege bik niqlab yopishganim yo'q hali. U nega? Chunki vaqtida neydi anaerobikdagi gulinib yatmasqa deyish. Har vaqtida men konsertlar ekan, sport turini tashlamasqa kerak. Sport turindagi bo'lsa ekan, endi albatta konsertlarni tashlab bo'lmay. Shuning shekilli ikisini birlashtirib hali tege qiyinroq ansa. Ayy. Sport turlarini bo'lay o'zim yaratam. Mana haliga shu o'gizga qarata bo'lgan bizning endi tege oilalar bilan, anlar komandalar bilan Rossiyaning kanalidan kuzatalar bitali shunday narsa deb atalasan, ismini unutdim endi. Ayy, большие гонкаларni qarayman, anda endi shunday o'gizlar chiqib yarishlar o'tkazadilar. Ayy, keraklarni beradi. U vaqtida qo'rqinish, mana alanda tiri o'gizdan, bunday o'yinchi o'gizdan qo'rqib turasan hali. Sport turlarini yaratam, lekin endi ayircha menim ko'proq qarorga yaratam. Shug'ullanganlarning birisi, unda bo'lsa endi menim bilyard o'ynarga yaratam, men futbol to'p bilan endi ham shaxmat. Yo'q, shaxmatga aniqlanganim yo'q. Demak, ko'proq tomoshachi. Ko'proq tomoshachi. Men o'zimchagina fanat deb atalasizmi, masalan, bir endi yaratgan komanda bor, futbol komandasi eysanda, xokkey komandasi. Yo'q, aniq fanat deb aytirlik to'g'ri. Aniq ayberim yo'q. Uning bilan hali u mendan boshqa da fanatlar bik ko'p. Ayy, bu borliq, shunga ko'ra men haliga o'zimni shu nega fanat deb aytirlik turlanmaga kirta olmayman. Mana hozir qish kelib jetdi, ko'plar chang'iga bosdi. Mana menimda turmush yurtdoshim hali mening ko'pdan tug'ilgan tug'an kun bo'lib o'tdi, ham shunda menga turmush yurtdoshim chang'i bo'la ketdi. Sir tugul, ko'pdan xayolan jirdim. Bular chang'ilarim bor, u endi abilardan qolgan, atilardan qolgan deb endi nashar tugul endi. Ammo lekin endi yangi chang'i turida xayolanadir. Men Allohga shukr, xotin turmush yurtdoshim go'zalim haliga shu xayolni turmushga oshirdi. Chang'ida Alloh tilasa, Xudoy qo'shsa, mana malay bilan ikkovi birga shu birozda qorda yog'sa endi shigarga deb umidlanib turamiz. Chang'ida sho'rga yaratam. Chang'ida, shanada, tog'lardan bizning qiridagi anda tege tog'liqlar bor azrak. Aziyning yaqlarında, shu tog'liqlarda biz har vaqt qardaym o'lim bilan o'zgan yillarda shudiq. Bola shaqqa sen ora tire aylanib qo'ytasizmi? No, hozir bola shaqqa aylanish bo'lmay, bolalar bilan o'sgash endi o'zimda ko'rmagan ayblarni ularga ko'rsatirga tirishim kerak. O'zim nindidir nechta deb aytayman, endi qiyinliklar bo'lganlarni ularda tudirmasga kerak, shunga ko'ra. Nima yetmaganini ularga endi bo'ldirib. Albatta. Ilyas. Ayda o'ynaymiz bugun. Tag'in borish bilan o'ynaymiz. Şulay yaratılgan, bizden gine kalmagan. Bayları da, xanları da, мәңгі yaşay almagan. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı мәңгі bitmez, jırlap yaşay kişmasa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı мәңгі bitmez, jırlap yaşay kişmasa. Ilyas, bu sen bir narsada xatirlatmaymi? Xatirlat, Aysulu. Yolg'ishmasam bu Tatar jiri festivalida 3-yil Gulnaz bilan bizning olib borishar Ayvaz. Shunday mana o'zina Segway deb atalgan, o'zinchalik shuni texnika bilan yurib chiqqanlari. Biz u vaqtda endi qiziqqanik, nima narsa ekan, nechik shu ajrim ekan deb, mana hayot bizga da nasib bo'ldi. Xayollar turmushga oshdi. Senikidan menikidan tartib bilan. Yaxshi. Tatar jiri degandan
Сен бит быйыл катнашасың татар җырына инде менә бер санаулы көннәр калып барадыр атна. Якынча татар җырына. 20 декабрьдә пирамидада узачак әлеге фестиваль 15 атна дәвамында синең җыр өчен бик күп тавыш килде Илназ. Аңла йөрәгем. Мин әлбәттә әлеге җыр өчен нәрсә дип әйтим инде, бик горурланам әлеге җырым белән. Беренчедән горурланам инде үземнеке булуы белән, иҗат итүем белән, һәм әлбәттә инде әлеге җырны үземнең башкаруым белән. Һәм тагын бер горурлыгым әлеге җыр белән инде менә шушы Алла теләсә икенче тапкыр татар җыр фестивалендә инде катнашырга насыйп була. Нәрсә дип әйтим инде? Вакытында шушы татар җырына килеп ләгүм белән бик зур рәхмәтле, шушы оештыручыларга бик зур рәхмәтле. Һәм әлеге шушы җырны татар радиосында әле вакытта инде беренче булып күтәреп алып килгән кешеләрнең берсе, бу вакытта продюсер Фарид Таишев ие. Аңа бик зур рәхмәтле. Әлеге шушы җырны ул алып, ошатып, менә шы халыкка тапшырды дияргә була. Һәм менә бәлкем аның да кулы җиңел булгандыр. Аңа да бик зур рәхмәтле. Һәм аеруча бик зур рәхмәтем әлеге шы татар җырына гына карата түгел, бик күп тапкырлар инде әлеге җыр төрле конкурсларда да, фестивальләрдә дә әлеге җыр белән катнаштым. Халыкка бик зур рәхмәтем, чөнки әлеге җырны алар бик яратып алдылар. Бик күп кенә кеше уңай фикерләрен әйтте әлеге җырга карата. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле. Узын гомерле җыр булып чыкты. Инде 10 ел ялгышмасам шул тирәсе шулай бит. 10 ел әлеге җырга 10 яшь дисәң дә була юбилей. Һәм менә быел да шул җырны халык сайлап алды, чын күңелдән яратып. Син ничек әзерләнәсең татар җырына? Ничек әзерләнәм дип дулкынландыра. Әлбәттә инде ничегрәк булыр микән? Ел сайын татар җыр фестивале үзенчәлеклерәк була. Ел сайын ниндидер яңалык кертәләр, ел сайын халыкның зәвыгын күтәрәләр. Молодцы. Киләчәктә дә узын гомерле татар җыры булсын дип әйтәс килә. Гомере кыска булмасын иде. Инде 15 ел бүгенге тормышка хәтлегем эше бүгенге тормышка 15 елга якын 15 ел дәвамында әлеге татар җыры барлыкка килеү белән тотынып ничек дип әйтим, дәвам иткән икән. Киләчәге дә шулай ук узын булсын дип әйтәс килә. Әзерлекләр менә костюм чалбарлар тектерәбез инде әлбәттә инде кыйбатлы, дәрәҗәле, зәвыклы. Шуңа күрә бу елгы татар җырында менә халык тамашачы гына түгел, барлык катнашучыларга да мин уйлаган буенча зур яңалык көтәргә кирәктер дип уйлыйм. Кыскасы барлык татар җырын, татар моңын сөюче тамашачыларны без чакырабыз. Әлбәттә инде, әлбәттә ансы бер сүзсез 20 декабрь көнне Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә әлеге шу татар җыры фестивале узачак. Бик кызык булачактыр дип беләм, чөнки менә әзерлекләреннән инде репетицияләреннән караганда дагын бик күңелле булырга охшаган. Иң шәп 15 җыр шулай ук. 15 җыр, иң шәп 15 елның 15 хиты халык тарафыннан, әлбәттә тамашачылар тарафыннан сайланып алыначак һәм сез аны рәхәтләнеп ишетәчәксез. Хатыларыңны алам, юксынудан янам, мин сине хаманда üzülüp yaratам. Кайт инде, кайт жаным, газаплама юкка, яндырма, күйдірме, үзәр хәл юк башка. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтінәм ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөзүмдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънәдә юк җирдә яшәвемә. Илназ, беләсеңдер инде, кәҗә 40 ел якынлаша, 2011 ел. Шул. Ничек каршы алырга җыенасың? Бу көнне ял итәсезме, эшлисезме? Дөресен әйткәндә, әле бер нәрсә дә планлаштырмаган, но без инде уйлау буенча бөтен семья белән я ниләргә әтиләргә кайтырбыз инде, ике якның берсен берләштереп, я үзебез генә каршыларбыз дип әйтәм, үзе тулы гаилә белән. Әгәр дә инде каядыр эш килеп чыкса, барга туры килсә, барга насыйп булса, әлбәттә инде эшне калдырырга ярамый. Барыбыздаки
Plan әле дөресен әйткәндә теге төпләп уйланган планнар юк. Яңа елны көтәбез инде. Аеруча улларыбыз көтә инде хәзер. Алар әйткәнемчә инде кыш бабайның насрап килгәннәрен көтеп торалар мәдәнеп. Шуңа күрә без дә инде аларның күңелләрен кире кайтармаска әлеге шу бүләкләрне әзерләргә тырышырбыз. Балалар көтә, яңа елны кыш бабайдан бүләкләр көтә. Ә син кыш бабайдан нинди бүләкләр көтәсең? Мин киләсе ел бернинди хәвеф-хәтерләрсез булсын, шуны көтәм. Вообще киләсе генә ел түгел, киләчәктә дә гаиләм тулы булсын, һәрвакытта авыртмасыннар, сәламәт булсыннар, барлык туган тумачаларым һәм әлбәттә инде якын тирәдә якын кешеләрем барса исән-сау булсыннар, һәм киләчәктә яңа иҗат җимешләре белән халыкны сөендерергә дигән өметтә, халыкны сөендерергә насыйп булсын, күп концертлар булсын, эш булсын, һәм инде нәрсә дип әйтик, теге Кыш бабай үзенең нәрсә киләсен белә ул миңа, алып килсен шуны. Кыш бабайдан бүләк. Ул теге сер, без инде аның җайлап кына улым белән бергә хатларын язырбыз. Аннан алып килгәч әйтермен Айсылу. Инде бүләк икән. Инде шоу без тапшырган караучы тамашачыларга нәрсәләр тели ала? Шоу без тапшыруын караган тамашачыларга сәламәтлек телим. Яңа елда матур гына тотыгыз үзегезне. Безнең йөзгә кызыллык китерә күрмәгез. Киләчәктә дә шушындый безнең концертлар аша, сәхнә аша мөнәсәбәтләребез өзелмәсен дигән теләктә каласы килә. Әлеге шоубыз тапшыруын һәрвакытта һәрдаим карагыз. Шунда булса да очрашып торыйк. Һәм инде әлеге шоубыз программасын оештыручыларга бик зур рәхмәт. Айсылу сиңа бик зур рәхмәт әлеге программага шушындый матур җирдә минем белән уртаклашканың өчен. Безнең балачакның минем генә балачак түгел, әлбәттә син үзең дә балачакларың искә төшкәндер. Менә шундый матур чыршылар. Әлбәттә инде якынлаша яңа ел. Теләкләрем барсы да иң изгесе, бергә яшик, бергә булыйк, матур итеп бергә матур якты дөньяларда яшәргә ясын. Амин, амин, амин дип кенә Яңа еллар белән сезне бәхетләр, исәнлекләр, саулыклар. Шулай була күрсен дип, инде без сезнең белән дуслар сафлашырга мәҗбүрбез. Инде шундый күтәренке кәеф бүләк иткән әлеге ябык аттракционнар паркы Фан 24 шулай бик зур рәхмәтләребезне җиткереп калабыз.